Assalamu alaikum muhterem din kardeşlerimiz. Allahu Teala bu dünyada bar nerseni de parlı itip yaraltkan. Nikah, gaile turmushi, bolalar terbiyesi. Менә шушы өлкәдә бик күп кенә каршылыклар һәм проблемалар да килеп чыгарга мөмкин. Күптән түгел генә шәһәребезнең Мәрҗани мәчетендә менә шушындый проблемаларга багышланган түгәрәк өстәл булып узды. Әлеге түгәрәк өстәлдә яңгыраган кайбер фикерләрне сезгә дә ирештерәсебез килә. Гаилә шәхес формалаштыруда мөһим урын алып тора. Ныклы гаилә мәхәббәт, тугрылык, ихласлык, хөрмәт, бер-береңне аңлау, сабыр булырга нигезләнә. Аллаһы Тәгалә Коръәндә гаилә хакында бик күп урында әйтә. Бигрәк тә ир белән хатын алар арасындагы хөрмәт, итагать, игътибарлылык турында аятларны бик күп китерә. Пәрдә сүрәсенең 198-нче аятында булай ди: Мин сезне бер адәмнән яралттым. Аннан сезгә хатын яралттым. Бу хатыннар янында җаныгызга тынычлык булсын өчен. Dinsiz kişinin Allah saklasın, gailesi de retli bulmayın, tili de anını yok, dinsiz değil elinde koy vakti bizimle. Ama dini bu büyük zor rol oynuyor bütün yerde. Buna bu ülkede, Tatar tili, küp kişi hitap ettiğinde bu ülkede, galimler de Tatar tili yuvaltıp bitirdik, din bulmasa deyip, şulayık bizim Tatar gaileleri de, guruf gayetleri biz de, eğer dinimiz bulmasa, elbette bulmasıydı. Менә бүгін күнде Allah'ın берген şükür. Менә булды битендә sayılar чорында yaşadık. O вакытта бергә мәчет калган инде, динебез бетә инде, татар теле бетә инде дип бик борчылып торганнар иде. Укуда юк иде, мәдрәсәләрдә юк иде битендә беләсез. Галимнәребез дә юк иде. Аннан Allah'ın берген şükür bu сынау Аллаһ Тәгалә бетерде. Шул перестройкадан соң яңадан мәдрәсәләр пәйда булды бит инде. Мәдрәсәләребез, мәчетләребез, шәкертләребез. Бүгенге көндә субханалла гаилә турында бүгенге көндә әлбәттә борчылабыз без. Бар безнең комиссияләр төзелде татар телен саклап калу дигәнне. Рум сүрәсенең 21-нче аятында булай дип әйтелә: Аллаһның кудрәтенә ачык дәлилләр, ул сезгә алар аша тынычлык табар өчен үзегездән хатыннарыгызны бар кылды һәм сезне арагызда үзара мәхәббәт һәм мәрхәмәтлек булдырды. Мәрҗани мәчете дин әһелләре, галимнәр, иҗтимагый оешма җитәкчеләре бер өстәл артында утырып, гаиләдә килеп чыккан четерекле мәсьәләләр, балалар тәрбиясе, динне, телебезне саклау кебек темаларга еш аралашалар. Аралашып кына калмыйча, килеп чыккан проблемаларны хәл итү юлларын эзлиләр. Мен гаиләдә 9-нчы бала. Абыйлар сугыштан кайтмады, без 3 кыз гына үстек. 9 баланың 8-ннән Коръән хафиз таләп итә, әни миннән нигәдер сөйләү куасы. Булган күрәсең биргән Аллаһ Тәгалә миннән таләп итте сөйләмне. 3 белән 4 арасында гарәпнең хәрефләрен өйрәтте. Алай итте булай дип түгел, табагачны алып, кызым каралы моның башыннан карагыз әле кыймак пешерә торган табагачны беләсез инде. Менә бик кызык итеп ясап куйганнар. Аның үзенең исеме дә бар әле, менә синең исемең Сәйде. Anağı aynı gayın. Мен өзімden түгел біздің uyuşmada türlü vekaletli kişiler, türlü selahatli kişilerimiz var. Biz türlü çağlar ötküreye tırışapız. Yani meşit o fakat secde kılıp gelip meşitke namaz gına okutuyor. Ama bala dünyaya geldi. Adam Allah Teala dünyaya getirdi birisini. Bütün nesline biz birge teyir. Dini terbiyene de, bala çoktan bu balalar sadiginde, medresesinde bu teyir biz, nikahlarında okurga, sulu yolga da uzatı, bütün yollarına, hatta bu şecere beylemden ötkerebiz, bişik şirlerden ötkerebiz, münecetlerden ötkerebiz, türlü halk için hizmet ettirge bizde Allah Teala bilgilegen bitindi bunda. Biz mufti bilgilegen değil biz, hükümet kişi sütügül, Allah Teala bilgilegen, Allah sebepçi güne. Bu dünyada yaşayışınken, meştke nasip bulganıyken, bu senin takdirin meşt teşlegeç, halkka, dinge, İslam dinine, vatanımızga, milletimizge hizmet etirge teyişin. Şundan kere biz türlü çabalar ötkerebiz. Bulsa bine balatudu ki bir şekilde. Bir şekilde bit ol da terbiye. Eni bit balasına bir şekilde jırlaganda neyse o bit doğan şekilde, tirekler tirep taranarga.
Türlü bunu bulmasa da toba bit, koşa bit, sözge söz koşup jırt bulup çıkanı, şiir mi, jır mı, bağısına isenlik, sağlık tili, bağısı usip çitkayış, bütün nese bu tilek, elinin duaları kabul bula diyen nese. Maturlık gayreler bulsun için etiyen ilerge bala küçüküne vakitte ok milli terbiye, bizim grev gadetlerimiz, bizim bit İslam dini şunday güçlü din ol. Anda bir nindi Kur'an kitabını gına okup çıksan da sen indi özünü terbiyelisin. Anda niçik yaşarga, niçik oşarga, nerse kiyerge, niçik silerge, özünü konaktan niçik tutarga, hatının bilen niçik, irin bilen, balalar bilen, etiyeniler bilen, mene sosyumda yaşarga iretilgen. Bizge yaxşılap okurga bilirge kirek. Emine şuşa min mene merceni meçetinde oturabız iskitkeç şunday zuruş başkara merceni meçete şunday Tatar gaileleri bilen işley. Tatar gailesi bitinde ol iratlar irat yerdemine muhtaç. Tatar gailesin irat tutup tura. Hatın kızlar niçikkine tırış bulup işleseler de eğer de irat Tatar gailesini alıp barmasa, Tatar gailesinin gururluğunu saklamasa, bizim Tatar gailesi saklanıp kalalmay. Bizim Tatar gailesi saklanıp kalsın için bütünü bizge tırışırga kirek. Gaile ol hizmet sırrı, gaile ol tırışlık sırrı, gaile ol her vakit üsüşte. Tatar menen sırrılar indi. Elikkeki Tatar gailesi, hazırki Tatar gailesi bilen nerse bilen ayrıladı gibi. Elikkeki Tatar gailesi grev gadetler saklanıp kalırga tiyiş. Mene grev gadetlerge iftibar ederge kirek. Bizning halkımız elikte Tatar millet, Tatar halkı köp tiller bilgen. Farsı tilin, Garep tilin, başka millet tillerin bilgen, ol Tatar tilin üst tilinde bilgen. Hazırda min Tatar gailesinde ösken balalarga köp tiller bilsinler. Dünya arenasında üzerinin urunlarını tapsınlar. Yana inovasyonlu teknologiyalarda rahatlanıp işki alatırgan bilimli millet bulsun deyip tilin. Татар гаиләсенең иминлеге, ныклы булуында ир-атларның да роле бик зур. Бу хакта түгәрәк истәлдә катнашкан аталар берлеге әгъзалары да үз фикерләре белән уртаклашты. Татар гаиләсендә дин булмаса, ул гаилә сакланмаячак. Менә Мәрҗани мәчете һәм дә Татарстанның дини назаратына күп эш алып барыла. Татар гаиләләренә һәм татарларның яшь гаиләләренә дин кертү турында biz шулай дип уйлыйбыз. Ничек әтиләр үзенә дингә чыгарганларын күрсәтсә, балалары шул нәрсәгә әһәмият биреп пример алса, ул гаилә үрнәк булачак. Хәзерге көннәрдә күп талаклар булачак, разводлар була. Менә күп гаиләләр тарала. Без шул нәрсәне туктатырга әтиләр оешмасында шул нәрсәне туктату безнең приоритет эшләребез дип әйтим микән. Без әтиләр өчен дә шул эшне алып барабыз. Гаиләләрдә инде булса да сүз булса, хатынлары белән, хатын әниләре белән дик, шул сүзләрне, шул конфликтларны бетерү турында эшләр алып барабыз. Гаиләне саклап калу, әтиләр, әниләрне ишетү турында шундый эшләрне алып барырга күп әһәмият бирәбез. Аллаһы Раббыбыз безгә бәхетле, саф, матур тормыш итәргә буйыра. Гаилә кешегә бу мөмкинлекне бирә. Бәхетле гаилә җирдә җәннәтнең чагылышы булып тора. Әти-әнисенең баласына калдырган иң зур мирасы, иң зур байлыгы ул затлы машина һәм шәһәр үзәгендәге фатирда түгел, яхшы тәрбия. Biz балаларыбызны тәүбә шәфкатьле булырга, михрибанлы, хидиятлы булып үсәргә өйрәтергә тиешбез. Менә тапшыруыбызның чираттагы герой да нәкъ менә шундый, әбисенең калган мирасын буыннан-буынга саклаучы кеше. Яхшыны яманнан, яманны яхшыдан аера белү сыйфатлары кешедә яшьтән үк тәрбияләнә. Бала чакта барлыкка килгән әхлак кагыйдәләре кешене гомер буена озата бара. Лилия дә киченгә чакта әбисеннән ишеткән үгет-насихатларны, белемнәре бүгенге көнгә кадәр әйбәт хәтерли. Әбисе калдырган мирасны ул бик кадерләп саклый. Әбием миңа көндә укый торган дугаларны, зикрләрне әйт әле, ятлыйм әле дидем инде мин. Менә кызым сиңа дәфтәр ди. Монда барсы да уже язылган ди.
Һәм соңгы битен ачтырды инде шушы дәфтәрнең. Менә да үз кулың белән язды инде бу миңа хәзер. Мин яздым. Язып бетергәннән соң нокта куй диде дә бетте. И шушы дәфтәрдәге кирәкле зикрләр синдә булачак диде инде. Соңыннан берникадәр вакыт үткәннән соң әбием вафат булганнан соң миңа шушы дәфтәр кулыма килеп эләгә. Һәм шунда гына аңладым инде мин бу дәфтәрнең ни өчен соралганын, ни өчен соңгы зикернең миңа язып нокта куярга кушканын. Ачып карадым мин бу дәфтәрне. Һәм беренче битендә хәтта ул сәлам язып калдырган. Менә монда карасагыз, Лилия кызым, әбиең бер кайчан да укудан язудан туймады. Синең кебек үк сәлам сезгә җир йөзендәге барлык әкрен генә моңсу тавыш чыгаручы тол яфраклары санынча син аларның санына чыга аласыңмы? Әбиең сиңа шул кадәр сәлам калдыра дип язып калдырган. Әбисе әйтеп калдырган сүзләрне бүгенге көнгә кадәр аңа ярдәм, көч биреп торалар. Күптән түгел генә Лилиянең тагын бер зур хыялы тормышка ашты. Балачакта инде мәктәп елларында безнең авылда якшәмбе мәктәбе бар, якшәмбе мәктәбенә йөридек инде авылыбыз мәчетенә. Шуннан соң безнең әби безнең туганы хаҗга барып кайтты. Хаҗдан бит инде күчтәнәчләр белән кайталар. Тукымага Кәгъбәтулла төшерелгән күчтәнәч бүләк алып кайтты. Берсендә шул якшәмбе мәктәбеннән кайттым да, өйе бездә стенадалынып тора инде ул. Шуңа карадым дагы эштән генә я Раббым, мин әйтәм, шу Кәгъбәтулланы барып күрергә насыйп булсын иде дип әйттем инде. Һәм бер кавымнан соң күңелдә шундый уй килде инде. Үч буын, әбием, әнием, үзем мөмкинчелек чыгып, үч буын белән гомрәгә хаҗга барып кайту теләге. Бу шул теләк калды инде минем белән яшәде. Ничәмә еллар дип әйтик инде. Әлхәмдүлиллаһ, менә Аллаһ Тәгаләдән вакыт җиткәч, мөмкинчелек булып шулай килеп чыкты инде. Әл-Гимран сүрәсенең 97-нче аятында Аллаһы Тәгалә кеше җиткән кешегә Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт өчен хаҗ кылу фарыздыр ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ике кеше хаҗ кылу арасында кеше барлык гынахларында кытыла. Зур хаҗ өчен бүләк булып оҗмах тора дигән. Бик уйландыра, гыйбрәтләр бирә, сабырлыкны, сәламәтлекне сыный торган, гомерең буе онытылмаслык сәфәр икәнлеген Лилия дә иналган. Әл-Харам мәчетендә нем белән намаз укыганнан соң инде икенче намазны көтеп утырганда инде яңадан атаңа кайтып тормабыз дидек, дуалар кылып утырганда да бит инде хайран вакыт. Кеше күп булгач без инде тәнәфескә, анда ашып алырга бүленеп тормадык. Ашысы килеп китте бер заман шулай. Мәйтәм, ашысы килә башлады, яни шап керәбезме соң дим инде. Бу заман әйтәм, яра сабыр итик инде, намаз укыгач чыгып керәбез дим. Бер 10-15 минутта үтмәде, анда шулай күчтәнәчләр таратып йөриләр. Ортыбыздан килде дә бер абый шулай алда утыручыларга 2-3 рәт хатын-кызларга күчтәнәчләр таратып чыкты. Пакетыбызны ачып карасак, субханалла, анда ашарга нинди генә ризык юк. Менә әйтәм бит, шул уйлаган уйлар вакытында берникадәр минуттан соң ушы чынга да ашты. Шуңа күрә анда уйларны дагы уйлап җиренә җиткереп үткәрергә кирәк. Әлхәмдүлиллаһ, минем дөньяга карашым үзгәрде тагын, исламга карашым тагын да үзгәрде инде, әлбәттә. Һәм инде әлхәмдүлиллаһ, мин яулыкка ябындым, яулык яптым. Мин инде шулай яулык ябуга күптәннән әзерләнеп килә идем, ләкин инде менә миңа ниндидер этәргә җитмәде дип әйтим инде. Әлхәмдүлиллаһ, менә анда Мәккәгә барып кайтканнан соң, гомрәгә барып кайтканнан соң мин бу теләкне җиренә җиткердем инде. Әлхәмдүлиллаһ. Эшкә кичерешләр дә үзгәрә, кешегә карата мөнәсәбәт. Әл-Харам мәчетенең зурлыгына, кешенең күплегенә исен китәрлек. Россия, Палестина, Төркия, Малайзия, Кытай һәм башка бик күп илләрдән килгән яше карты бергә гыйбадәт кыла. Худайдан хәерлесен сорый. Мәчеткә кереп, Кәгъбәтуллаһны, әлеге күренешләрне күрүгә күзләргә яшь тыла. Тыела алмыйча елыйсың ди Лилия. Кәгъбәтуллаһны күргәч, мин ничек дип әйтим, менә бер кавым басып тордым, менә карап, башта ышанмыйча дип әйтим инде, чөнки минем өчен бу Аллаһ Тәгаләдән көтелмәгән бер нигъмәт, бүләк булды, зур бүләк булды инде. Аннан соң
сөйініштен күзге ешлер келе, әлбеттеген. Һәм инде күргәч тагында күбрәк гыйбадәт кыласы килә, намазлар укыйсы килә, күбрәк дуалар кыласы килә. Хаҗ сәфәренә әбисе, әнисен алып бара хыялына ул. Әбисе бүген бакыйлыкта булса да, аның мирас итеп калдырган дугалар дәфтәрен алып бара. Гомергә барганда да инде мин бит инде балачактан эш булын дип уйлаган идем, теләгән. Ләкин эш булын җитешмәдем, әбиемне алып барырга дип әйтгәндә. Ләкин шушы дәфтәрне мин үзем белән алдым, һәм инде ул дәфтәрне биреп калдырганда да әйткән, Лилиягә әйтегез, һәр вакытта да шушы дәфтәрне үзе белән йөртсен дип. Әлбәттә инде мин гомергә барганда ул дәфтәрне калдыра алмадым. Һәм ул шушы дәфтәр минем белән гел янәшәмдә булды. Әлбәттә инде әбием дә минем белән булган кебек булды гомергә. Шушы дәфтәрне ачып дуалар кылдым. Бик күп файдалы, кирәкле дуалар язып калдырган иде. Менә дәфтәрнең тарихы шул. Изге сәфәр сагындыра. Лилиянең тагын бер хыялы бар. Барлык гаиләсе белән әлеге изге сәфәрне кылып кайтырга. Шушы теләкләр дә тормышка ашсын иде аның. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Изге Рамазан айлары мөбарәк булсын. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрен берсендә әйтә, Аллаһ Тәгалә исеменнән Кудси хадисендә ул хәбәр килә. Шуннан да һәрбер адәм баласының гамәле ул аның өчен. 50 мәгәр уразадан тыш. Ураза минем өчен Аллаһ әйтә. Һәм шушы гамәлне ул чын күңелдән, ихлас күңелдән үтәгәч, мин аны шиксез рәхмәтем белән бүләкләндерермен дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуннан да намазны укыган вакытта, җәмәгать белән укыганда, аны без күрәбез, имам күрә. Намазны, гыйбадәтләрне үтәгәндә, шулай ук башкалар күрәләр һәм безнең белән сыкланалар, безне мактый алалар. Әмма ләкин ураза тотканда, без чын күңелдән ул уразаны тоткач, безнең маңгаебызда язылмаган бу ураза тота бит дип, ул безнең күңелебездә яшерен килеш кала. Һәм без аны фақат Аллаһ Тәгалә алдында гына ул гамәлне, гыйбадәтне күрсәтәбез, һәм Аллаһ Тәгалә үзе безгә әҗрен, савабын бирә. Һәм ул савабы шикләнмәгән. Һәм галимнәрнең берсе шундый мисал китерә. Шуннан да һәрберебез изгелек кылган сайын ырлык утырткан кебек саналыр. Әгәр дә ырлыкны без тышкы яктан җир өстенә куйсак һәм капламасак җир белән, ул кояш нурында кызып бушлыкка һәм аның бер нинди нәтиҗәсе дә булмас дип әйтелә. Бушлыкка китерәчәк. Әгәр дә без шул ук ырлыкны җиргә яшереп куйсак, җир белән капласак, сулар сибеп куйсак, ул ырлык үзенең тамырларын җәеп, чәчәкләрен биреп, җимешләрен дә безгә таттырачак. Шуңа күрә инде бигрәк тә ураза безгә һәрберебезгә дә барчабызга да бик зур дәрес бирә. Нинди дәрес? Гамәлләребезне чын ихлас күңелдән Аллаһ ризалыгы өчен дип үтәргә. Без Аллаһ ризалыгы өчен дип үтәгәч, һәм Аллаһ Тәгаләдән гайри берсе дә белмәгәч, ул гамәл Аллаһ Тәгалә алдында тагын да дәрәҗәлерәк булыр. Әле бүген бер кеше килде, хәзрәт ди, ифтар мәҗлесен уздырган идек авылда. Хәзрәт безнең исемнәребезне атамады. Аллаһ Тәгалә кабул итсен дип генә әйтте. Мин шундый теләгән идем, минем исемне бөтен авылдашлар арасында яңгыратып, фәлән кызы фәлән, фәлән улы фәлән уздырды бит дип. Һәм күңелемдә авырлык калды ди. Мин елмайдым һәм әйттем, шатланыгыз, сөенегез. Аллаһ Тәгалә алдында шушы хәзрәтнең бүләге булды сезгә. Чөнки сезнең шушы ифтар мәҗлесен изгелегегезне Аллаһ Тәгалә алдында гына калдырды. Һәм Аллаһ Тәгалә минем өчен генә эшләнгән гамәл ул минем шиксез рәхмәтем белән һәм юмартлыгым белән ул бәндә бүләкләнер дип әйтелә.
Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә баршабызга да изгелектә һәм игелекләрне үтәгән вакытта Аллаһ Тәгалә алдында ул гамәл гыйбадәтләребезне үтәргә насип әйләсен. Бер кеше мәчеткә килгән, арттарак бабайлар утырган һәм намаз укыган вакытта ишетә, бабайлар моны бик каты мактый башладылар. Ай, карале, субханалла, матур иттереп намаз укый. Бу тагында загырак укый башлады. Карале, ничек зак укый бу? Эй, Аллаһ кабул етсен, молодец, дип мактадылар. Һәм намазны тагын да озынайтты, һәм иң сыгында бабайлар аны бераз мактадылар да һәм оныттылар. Үз сүзләрен, хәл-әхвәлләрен сораша башладылар. Бу егеткә шундый ошады, башкалар моны бик мактыйлар икәнлеген, тагын да күрсеннәр, тагын да мактасыннар дип тырыша, тагын да озынайтты. Әмма дә ләкин анарга игътибар итмәделәр. Намазын укып бетергәч, бабайларга борылгач, мин бит әле ураза да тотам дип әйтеп, үзенең уразасының савапларын югалтты. Менә шуннан да хөрмәтле җәмәгать, кыямәт көне һәрберебез үзебезнең һәрбер гамәлнең нәтиҗәсен күрәчәкбез. Һәм без ул гамәлне чын ихлас күңелдән үтәгәч, Аллаһ Тәгалә алдында без туктале дәрәҗәле булык дип ниятләгәч, Аллаһ Тәгаләнең әҗерен, савабын, бүләген күзаллагач, ул вакытта Аллаһ Тәгалә аны бирер. Әгәр дә без туктале кешеләр мактасыннар, дәрәҗә бирсеннәр, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ул бәндәгә бу дөньяда бирермен. Кешеләр дә мактарлар, кул чабырлар анарга, дәрәҗә бирерләр. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә алдында ул изгелекнең нәтиҗәсен, савабын эзләмәсен, көтмәсен. Бәлки бөтенләй юкка чыкмаса да савабы, әҗере кимергә мөмкин. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, Рамазан айының улуг дәрәсе һәрберебезгә дә, баршабызга да ул гамәл гыйбадәтләребезне эшкерсез, чын ихлас күңелдән үтәп, мактанмыйча ул гамәл гыйбадәтләребезне яшереп, Аллаһ Тәгалә алдында сөенгән, шатланган бәндәләр арасында булуын насип әйләсен. Һәм шуннан да Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә, ураза тотучы ике зур шатлыкка ия булыр. Беренчесе, ул бу дөньяда ифтар авыз ачканда, ифтар вакытында, ризык ашаган вакытта сөенер, шатланыр, эй, Аллаһка шөкер, ниһаят ифтар вакыты килеп җитте бит дип сөенер. Әмма дә ләкин икенче шатлыгы, ул шушы дөнья вакытында утыртылган изгелекләрнең, ырлыкларның нәтиҗәсен күргәндә тагын да күбрәк шатлыгы булыр. Ягъни тотылган уразаларның нәтиҗәсен күргәндә, җимешләрен татыганда тагын да күбрәк куаныр, сөенер иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә шушы ике сөенешкә дә ия булып, һәм ахират вакытында Аллаһ Тәгалә хузурында изгелекләрнең нәтиҗәләрен күргәндә куанган, сөенгән, Аллаһ Тәгаләнең дидарын күрәчәк бәндәләр арасында булуын насип ва ясар әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.